нәк менә 20-нче гасырны Коръән гасыры дип атарга мөмкин. Чөнки менә бу гасырда ук Коръәнне төрле милли телләргә тәрҗемә итәргә тырышалар. Дин галимнәре гына түгел, төрле көнчыгыш галимнәре дә, востоковедлар һәм шулай ук миссионерлар Коръәнне тәрҗемә итеп киң аудиторияга тәкъдим итә башлыйлар. Әлбәттә, монда тәфсир белән тәрҗемә арасында бер үзенчәлек бар, аларны берләштерә торган шундый сыйфат. Тәрҗемә дә, тәфсир дә, әлбәттә, Коръән мәгънәләрен, Коръән сүзен ниндидер бер идеология буенча яки бер фикер буенча тәкъдим итми. Һәр автор яки һәр тәрҗемә итүче ниндидер идеологик тармак буенча эш итәргә тырыша. Һәм менә бу авторлар, алар шундый идеологик мәктәпләр тәшкил итә. 20-нче гасырның башында ук танылган татар галимнәре Галимҗан Баруди, шулай ук Иманкулый тәфсир өчен дәвам иттеләр һәм үз эшләрен кайберләре өлешчә, кайберләре тулысынча бастырып та чыгаралар. Тәрҗемә итү дисәк, ул вакытта бик катлаулы эш булган, чөнки татар галимнәре арасында шундый бәхәс барлыкка килә. Кайбер татар галимнәре әйтәләр, Коръәнне тәрҗемә итү дөрес түгел, чөнки ул Аллаһ сүзе, аны ничектер алыштырып яки тәрҗемә иткәндә ниндидер ялгыш фикерләрне кертеп була, аны берничек тә үзгәртергә ярамый. Милли телләргә тәрҗемә итү ул шундый шикле әйбер. Яки кайберләре хәтта гомумән тыелган дип әйтәләр иде. Бу инде бәхәсләр элек-электән бара торган иде татарлар арасында гына түгел. Гомумән ислам дөньясында шундый бер фикергә килгәннәр. Намаз укыганда гомумән дини гамәлләрдә Коръән оригиналда гарәп телендә генә куллана. Аның тәрҗемәсен кулланырга ярамый. Ул кабул ителмәй Аллаһ тарафыннан. Әмма ләкин бу кагыйдә дә шулай ук үз-үзеннән барлыкка килмәде, чөнки менә китаплардан билгеле фарсыйча тәрҗемәләр кайбер очракта, фарсыйча тәрҗемәләрне кайбер очракта намаз укыганда да кулланганнар. Мондый мисаллар тарихтан билгеле. Революция хәтлек безгә берничә Коръән тәрҗемәләре билгеле. Аларны Муса Биги һәм Зия Камали, Бурхандин Шараф ясыйлар. Кайберләре үз аудиторияларын табалар, әмма ләкин күпчелеге шәхси архивларда яки шәхси архивларда калып яки гомумән югалып китәләр. Яшь очракта менә бу хәл, кызганыч хәл шундый тискәре сияси сәбәпләр аркасында була. Билгеле инде баштан безнең илебездә инкыйлаб килә, аннары соң һөҗүм, репрессиялар башлана. Күп кенә галимнәребез я чит илгә китәргә мәҗбүр булалар яки хөкүмәт тарафыннан үтерелә. Менә бу күренешләр, шундый кайгылы вакыйгалар безнең язма мирасыбызга зур зыян китерәләр. Шул ук исәптән менә берничә тулы Коръән тәрҗемәләре дә юкка чыга. Ни кызганыч, кайберләре совет чорының ахырына хәтлек тә сакланып килә, әмма мисал өчен менә Бурхандин Шарафның тәрҗемәсе 1970 елларга хәтлек тулысынча шәхси архивында, гаилә архивында сакланып калган, әмма ләкин менә аны гаилә агзалары да ничектер салар да саклый алмаганнар. Әйтергә мөмкин, совет чорының
совет чорына ахырына хәтлек әдәби татар телендә язылган татар телендә Коръән тәрҗемәсе халыкка киң аудиториясына чыга алмады. Чөнки айтуымча, тәфсир жанры ул күбрәк менә дин галимнәре өчен, шундый тар аудитория өчен адресланган булган.